Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хәерле иртә, хөрмәтле тамашачылар. Эфирда Кайнар хит һәм мин Айсылу Габдинова. Сизәм. Кулларыгызда телефон инде кайнарланып бетте. Сез июль айының Кайнар хитына тавышлар юларга әллә кайчаннан әзер. Димәк, иң Кайнар хит парадыбызны башлыйбыз һәм тавышлар юлауны мин ачык дип игълан итәм. Кайнар хитлар җырчыларыбыз тормышындагы иң кайнар яңалыклар булар барысы да алдагы бер сәгать эчендә. Узып баручы атнада бик тә күркәм бәйрәм, гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне билгеләп үтелде. Җырчылар белән янәдән 8 июльгә кайтып, бу көнне ничек уздырулары, аларның гаилә гызәлләре белән танышып, гаилә төшенчәсен ачарга тырышырбыз. Бездән аерылмам, башлыйбыз. Татарстанның халык артисты Илсаф фикеренчә, бәйрәм килә дә китә, әмма тугрылык һәм мәхәббәтне саклап кала белергә кирәк. Гаилә көнеме, чәчәк көнеме кеше булып калырга, үз асылыңны саклап калырга кирәк дигән фикердә җырчы. Аңлавыгызча, җырчылар гаиләсендә көн сайын бәйрәм булырга мөмкин, алар ниндидер датага гына карап утырмыйлар. Гаиләнең башлангычы бер-береңне аңлау, кай вакыт юл бирүдән тора дип аңлатты Илсаф. Сез ничек дип уйлагансыздыр, менә Илсаф алай дип уйламадым дип җырлый. Җырны шатсагыз 5177 номерына 470 кодын юллагыз. Şişmelerinin su tavuşun yaratam, uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Uynap jırlap yermesiydim yaşağım dip janatam. Alay dip uylamadım, balay dip uylamadım. Alay dip şokların senin de biter eli olma kebek matur şağın isine düşer eli
Ырдан туры эфирда тауыш беру тәртибінде тағын бір қуат есегізге түшірем. Тапшыру барышында яратқан жырларығыз үшін шылтыратып тауыш бере оласыз. Әр жырының өз номері бар, оларны сіз экраннарында көресіз. Сіздің яратқан жырығызға берілген номеріні жию и телефонларынан шылтырату бұшылай. Шулай оқытына деуімында 5177 номеріні SMS тауышлар елы аласыз. Тауыш беру қағиделерін иске түшірдік һәм келесі башқарушы турында сөйләшуге көшәбез. Қайнар хит тапшыруында «Кетті мәхәббәт кетті» жыры белән катнашучы Венераның әлегә үз гаиләсе юк. Җырчының гаиләсе ул үзе һәм әнисе. Тормышымда терәктә булучы дустым да ул минем. Мин аңа шиксез рәхмәтле дип сөйләде Венера. Киләчәктә үз гаиләсен кыргай җырчы 8 июль көнне пикникка чыга торган гадәт кертергә тели. Гаилә минем өчен гел беренче урында булачак дип елмайды Венера. Җырчының кайнар хит тапшыруында алдыңгылар рәтендә булуын теләсәгез, 5177 номерына 471 кодын юллагыз. Кетті мәхәббәт кетті жырын тыңлап өттік. Шындықта мәхәббәт кетмәсін. Керісінше янып балқып тұрсын. Яратылып яшәгіз. Анастасия Макарова «Хаманда яратам» деп жырлауын девам етті. Жыршы қайнар хит есіміне лайық болыр үшін күрәші. Анастасия гаиләсе бик зур булуында искәртте. Гаилә минем өчен терәк, ул ниндидер айрым гармония һәм хис белән сугарылган дип белдерде ул. Әмнә 8 июль көнне Инстаграмдагы фото-видеоларны күреп, җырчының кәйфе төшкән.
Анда шундай матур сүзләр язып, кешегә нәрсәдер дәлилләргә теләп фотолар урнаштыралар. Кешеләрнең икейөзле булуы, ихлас булмавы күңелгә тия дип сөйләде ул. Җырчы исә гомумән Instagram кушымтасын телефоннан алып аткан. Анастасия күңел халәтенә карап, Instagramны кире кайтармауын хәл итәчәк, әлегә Instagramсыз гына яшәячәк икән. Һаман да яратам дип җырлаучы Анастасияны тыңлыйбыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Түрдән-түрі эфирда тапшырығыбыз дәвам итә. Қадірлі дуслар, шираттағы жырны тыңлап уздық, күпмедер тауышлар юладық. Бір жыр барышында бір тамашашы күпме тауыш юлый ала икән. Якынча бір жыр 3 минут яңгырый. 3 минут 180 секунд дигән сүз. Бір шалтырату уртача 10 секунд дип санасақ, бір тамашашыдан 18 тауыш кабул итеп була дигән сүз. Тапшыру барышында 10 жыр яңгырый, демәк сез яраткан җырчыгыз өчен 180 тауыш җибәрә аласыз. Тагын атна дәвамында SMS тавышлар да юлласагыз, сезнең яраткан башкаручыгыздан да бәхетле кеше булмаячак. Без дәвам итәбез. Айдар Рәкипов гаилә төшенчәсенең нәрсә икәнен төгәл генә аңлатып бирә алмады. Гаилә ул минем барлыгым.
Тұрмышның мәгънәсе. Кешедә йөрәк булган кебек, безнең тормышта да гаилә иң мөһим һәм зур бүләкләрнең берсе дип белдерде җырчы. Аллага шөкрәт, яни мисен сау, аларны бәхетле килеш күрү тагын да куанычлы ди җырчы егет. Айдар Рәкыйпов гаиләләре бик музыкаль булуында искәртте. Кичкенәдән әнием белән сәхнәләрдә җырлап, бөеп йөргәнем истә. Минем сәләтем шулай ачылгандыр ди ул. Айдарның әтисе Рәмзил, әнисе Лидия исемле. Җырчының әнисе өлкән шәфкать туташы булып хезмәт итә. Бүгенге көндә дә ул коронавирус белән авыручыларга ярдәм күрсәтә. Минем өчен алар үрнәк. Хыялларымны тормышка ашыруда көч куюлары, ярдәм итүләре өчен чиксез рәхмәт аларга дип сәламнәрен юлады Айдар. Без исә Айдарга тавышлар юлларга кирәклеген искәрттек. Җырчы Кайнар хитта карылган җыры белән катнаша. Қарлыған шынлап та матур жыр тиз истә кала. Сездә карлыган пыштым инде. Жиясызмы, ашыйсызмы, варенье кайнатасызмы? Әле күптән түгел генә укыган идем, карлыганда С витамины лимоннан да күбрәк икән. Шуңа ашап калыгыз. Катнашучыларыбызга әйләнеп кайтыйк.
Алсу Хабибуллина гаилә көнен су кыйнып җиләк җыйып үткәргән. Җырчы фикеренчә, бу бәйрәмне әти-әниләр белән бергә үткәрү аеруча зур бәхет. Бик күңелле, истә калырлык көн булды. Су кыйнганнан соң шишмәгә төшеп, саф шишмә суын алып кайттык. Кадерлеләребез исән-сау гына булсыннар дип белдерде Алсу. Җырчы фикеренчә, гаиләнең асылы нәкъ тугрылыкта. Гомергә бергә булырга дип антлар биргәннән соң, шул вәгъдәңә тугры калып, мәхәббәтне саклап калып яшәү үзе бер һөнәр һәм авыр эш. Үз йырларын тапкан парлар бәхетле булып, озын-узак яшәсен, ялгызлар парлы булсын дип тели Алсу. Һәм без дә бу теләкләргә кушылабыз. Алсу башкаруында әтием җырын шатканнары өчен кабатлап узам, җырчының коды 474. Тормыш биреп безгә газизә апка, үчтек иләп сөеп үстердең. Кайгыртучан киңәшләрең белән ныклы адымнарга көч бирдең. Күккә җыеп назлап иркәләдең, сабый чакта көчле кулларың, бала чакның татлы мизгелләре, яңа баскан тормыш юлларын. Күккә җыеп назлап иркәләдең, сабый чакта көчле кулларың, бала чакның татлы мизгелләре, яңа баскан тормыш юлларын. Күңелле, игелекле булу, шулар һаман изге бурычың. Барысына ярдәм итә белдең, барысына ихлас булыштың. Күккә җыеп назлап иркәләдең, әтиеңнең көчле куллары, бала чакның татлы мизгелләре, яңа баскан тормыш юллары. Мәрхәмәтең, игелегең, әтим, күчеп бара безнең күңелгә. Киңәшләрең, төпле сабакларың, зур хәзинә йөрәк түрендә. Син белмәгән эш юк Ходай сине, алтын куллы итеп яраткан. Хатта ачып балкып каршы ала, син җиткергән нигез ерактан. Күккә җыеп назлап иркәләдең, әтиеңнең көчле кулларын, бала чакның татлы мизгелләре, яңа баскан тормыш юллары. Күккә җыеп назлап иркәләдең, әтиеңнең көчле куллары, бала чакның татлы мизгелләре, яңа баскан тормыш юллары. Бала чакның татлы мизгелләре, яңа баскан тормыш юллары, яңа баскан тормыш юллары. Ой, башландым инде. Телефонда вакыт бигрәк тиз үтә. Хөрмәтле тамашачылар, сез күпме вакытыгызны интернетта үткәрәсез?
Білгічлер фикренше, орташа біз күннің 3-тен 1 телефонда өткәрәбіз екен. Яшермем, мен өзімді шулай интернет білен бик актив қоланам, ләкин әлікігіше тірі аралашуны, қонаққа ерушуны сағынам. Әйдәгіз көбірек вақытыбызны бір-бірімізге көз қарашып аралашуға бағышлық. Анан да қадірлі мезгіллер yok бит бұл тұрмышта. Ләкин, қойнар хит вақытында телефонсыз болмай, сізден тауышлар керек. Шуңа әлігіне яңыраған жырны шатсағыз, келесі жыр барышында да оның үшін тауыш елап бұлар. Сүйгендерінің білік қадірін деп жырлаушы Илнар Ғаниева ғайласы білен де танышып кетік. Білугізше жүршінің бір туған сіңлісі Динара Рахимова бар. Илнар аны яратып, бірден-бірім деп ерте екен. Илнар үшінде, Динара үшінде ғойлы әтияни бірінші орында. Біз әтияни өрнегінде тәрбиелендік. Шунды яқынарым, туғанларым болу білен бик бәқітлімін деп сөйледі Илнара. Жүршінің ise өз ғойласы да бар. Ире Рушан, қызы Әмине. Илнарының тұрмыш иптәші табиб болып эшлейкен. Әлгі вазгиятте яқынларың янәшә болуы бик мөһим болуын аңлағансыздар. Барығызға да исәнлік, саулық тілім деп тіләкләрін білдірді жүрші. Илнараның жырына көшік. Сіз де Илнарны бірінші тапқыр көргәш оптырап қалдығыз мұ? Бигрәк Динар білен бір-бірсіне оқшағаныр әйме? Тауышлары да, yüzлері де. Міне шулай ғойлелер білен қатнашалар қойнар хиттап. Бәлкі әлі опалы сіңілі дуетті көріп бұлыр кім біле. Алға таба кеттік. Ғойле менің тұрмышымда ең мүхим орынны алып тұра.
Кой вакыт кеше тормышын күрәм дә, шундый бәхетле гаиләдә туыма шөкер итәм дип башлады сүзен җырчы Зәринә Хәсәншина. Зәринәләр гаиләсе 4 кешедән тора. Әтисе Фәрид гомер буе бухгалтер булып эшләгән, әнисе Фәнисә башлангыч сыйныф укытучысы, һәм инесе Разил ул быел 10нчы сыйныфны бетергән. Бер гаилә булсалар да, алар барысы да мөстәкыйль кешеләр, ирек яраталар. Шуңа да һәрберсе үз эше белән мәшгуль. Бер-берсенә шикләр куймыйлар. Шул вакытта бердәмлекне, яратуны һәр вакыт тоеп яшин дип бүлеште Зәринә. Җилләр булып җыры бу үссе көннәрдә аеруча да урынлы булыр. Тыңлыйбыз. Җиләкле җәйләрнең оныта алмамын ямен. Бары тик ялкаулар, яшьләр бик тыгыз булучылар гына бу көннәрдә җиләккә бармыйча калгандыр. Социаль челтәрләрдә дә күпләр ире-ире кызарып пешкән кайын, җир җиләкләре белән мактана. Ә җиләкнең тәңле булуыннан тыш тагын нинди файдалы яклары бар икән соң? Организмны начар матдәләрдән чистартасың килсә, җиләк ашарга кирәк икән. Анда клетчатка күп, шикәр күләме аз. Аны ашказаны, ишәк, бавыр, артрит, ревматизм, подагра ауруларынан матдәләр әйләнешен көйләүдә кулланырга мөмкин. Җиләккә йогурт, сөт, кефир, иремчек кушып ашау да файдалы. Киптерелгән яфракларны исә чәй итеп эчегез. Җиләк яфрагын кайнату аның файдалы үзлеген киметә, шуңа күрә аны төнәтергә кирәк. Чәйнеккә бер уч яфрак, аңа 300 мл кайнар су салып төнәтәсе.
Аны күнгө 2 мәртәбә бер шынаяк эшәргә тәкъдим ителә. Шулай итеп, җилеккә барып өлгермәгәнсез икән бурычылмагыз, безнең тапшыру тәмамлаганнан соң да барып кайтсагыз була. Талантлы башкаручы, бәхетле әни һәм дәвәни Гөлнур Галимова гаилә бәйрәмен якыннары белән уздыра алмаган. Ул үзәлегә Сочида ял йортында, 2 кызы гаиләләре белән бакчада ял итәләр икән. Бәйрәм көнне бергә булмасак та, балаларның яратуын һәр вакыт тоеп яшим ди Бәллүр йөрәгем җыры белән хит-парадта катнашучы Гөлнур Галимова. Җырчының коды 477. Aşkışın var Gerek iken aşar ağlasın Sen bitminem Bellur yüreğimde Siyun bilen uğrağım balğansın Yürek hissim nefis Bellur
хөрмәтле тамашачылар, Гөлнур Галимованың җырын шатсагыз, башка җырлар барышында да аның өчен шалтыратып тавыш юлап була. Җырның номеры экранда күрсәтелгән. Гөлнур Галимова бойда җиңүче булсын өчен әле 2 тапшыру дәвамында тырышып була. Салават Миниханов белән Гүзәлем дуэтына да тукталып узыйк. Җырлы гаилә хит-парадта җаным, җанашым җыры белән катнаша. Белүгезчә, Минихановлар гаиләсендә 3 кеше. Гаилә башлыгы Салават, аның тормыш чәчкәсе Гүзәлем һәм мәхәббәт җимешләре Мәдинә үсеп килә. Гүзәлем һәм Салаватка иң яшь бирелә торган сорауларның берсе: гаилә белән бер өлкәдә эшләве авыр түгелме? Җырчылар бер тавыштан моның уңайлы булуын гына искәртә. Икәү бер эш белән янып йөргәч, аның нәтиҗәсе дә, сыйфаты да башка дип җавап кайтардылар. Эштә алар Салават һәм Гүзәлем булса, я кайткач алар җаным, җанашымга әвереләләр. Бәхетле гаиләнең сире менә шунда дип елмайды Гүзәлем. Родриго Сантиро, Антони Фигунда, Филиппо Гарса, Тизрәк, башлана бит инде. Луис Альбен, Мин моны Габриэль ашамыйм, чынлап туа. Салватио Минханес һәм Гузелимио. Тропикан һәм Тропиканка сериалы. Беләсеңме, үзең исемнәрең синең, күңелемә уеп язылган. Özlep siyerişin, canım diyerişin, yarı ele şirdesin bulgan. Yanderep, ağla yürekne, utlama, hele karışın, sinde aşık, aşık mide, vəhdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yanderep, ağla yürekne, utlama, hele karışım, sinde aşık, aşık mide, vəhdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Түгел берәүне дә барысыны генә, яшисейләр килә кадерләп. Күңел бердә туймас, берниләр дә булмас, синең сөюеңнән тәмлерәк. Yanderep, ağla yürekne, utlama, hele karışım, sinde aşık, aşık mide, vəhdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yanderep, ağla yürekne, utlama, hele karışım, sinde aşık, aşık mide, vəhdələşik mənlə canlaşım. Canım, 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 canlaşım. İkimizni küken, tüzgen sabır iken, bәхетебез әнә янәшә. Күзгә күз карашып, вәгъдәләр алышык, әйдәле хәерле сәгатьтә. Yanderep, ağla yürekne, utlama, hele karışın. Синдә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәлә җанлашым. Җаным, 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 җанлашым. Yanderep, ağla yürekне, utlama, hele karışım, sиндә гашык, гашык миндә, вәгъдәләшик мәлә җанлашым. Җаным, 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 җанлашым. Вот булардан да хат. Молодцы. Габриэль Ханта,
Bu ananasını kim alıp geldi? Безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда дәвам итә. Сезнең тавышларыгыз килеп тора. Бүген июльнең 2нче чыгарылышы һәм сездән тавышлар һәр секунд саен күбәя бара. Әйдәгез әле аларның күләмен ачыклап үтик. Игътибар экраннарыга. Шулай итеп, безнең лидерыбыз Әлгә Айдар Рәкыйпов 3000-гә якын тавыш. 2нче урында 1800 тавыш белән Зәринә Хәсәншина, 3нче урында шулай ук яшь башкаручыбыз Венера 1000-дән артык тавыш. Ә менә Фирүзә өчен әлегә тавышлары килмәгән һәм Илсафка да әз күренә. Әйдәгез әле номерларны карап, аларны язып алып, күбрәк шалтыратык һәм тавышлар юлык номерларны без хәзер экраннарда күрәчәкбез. Шуларны язып алып, тапшыру барышында шалтыратсагыз була. Димәк, Илсафның җырын ошатсагыз, аның җыры барышында гына түгел, гомумән 10 җыр барышында аның өчен шалтыратып тавыш юлап була. Шулай кодларны 55-77 номерына җибәрә аласыз. Без дәвам итәбез. Автор башкаручы Фирүзә гаиләсе гадәттә гаилә көнен берәр җиргә барып уздыра торган булган. Быел исә Насыйбуллиннар гаиләсе бәйрәмне өйдә генә уздырган. Фирүзә тормыш иптәше белән 3 бала тәрбияли. Улым Самат 9-га, уртанчы кызым Сәйдә 5нче сыйныфка бара. Төпчегебез София әле бакчага йөри дип сөйләде башкаручы. Фирүзәнең һылы улы уку белән беррәттән архитектура мәктәбендә укый. Буш вакытында йөзү белән шөгыльләнә. Ә җәй көне исә әтисендә эшләп үзенә компьютер алырга акча җыя икән. Сәйдәм профессиональ рәвештә акробатика белән шөгыльләнә. Россия буйлап ярышларда һәр вакыт беренчелекне алып килә ди башкаручы. Уртанчылары шулай ук слаймнар ярата икән. Бер мәлне заказга ясап үзенә акча да эшләгән. Софиямның әле иң рәхәт бала чакчыры. Ул рәсемнәр ясарга, шулай ук җырларга ярата дип җипләде әткәй-янкәй җыры белән катнашучы Фирүзә. Шушы матур нотада мәхәббәткә күмелеп, тугры булып яшәгез дигән теләктә бүгенгә соңгы җырга күчәбез. Фирүзә.
Турдан туры эфирда койнар хит тапшыруы дәвам итте. Шулай сизелмичә 1 сәгать вакыт узып та китте, хит парадыбыз ахырына якынлашты. 10 башкаручыбыз арасында иң күп тавышны Айдар Рәкипов җыйды. Котлыйбыз. Икенче атнада нәтиҗәләр нинди булыр, моны бары тик сез хәл итәсез, дуслар. Исегезгә төшерәм, яраткан җырларыгыз өчен атна дәвамында 5577 номерына SMS тавышларда юллый аласыз. Сезгә матур яллары, җиләк тулы җиләкләр, кайнар мунчалар теләп, мин Айсылу Габдинова бүгенгә сезнең белән саубулашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар